Татарстан Республикасы Россияда спорт төбәге буларак дан алган. Халыкара Россия беренчелеге һәм башка бик күп спорт чаралары, хәтта театр артистларының да үз ярышлары үтә. Мәсәлән, Кәрим Тинчурин театрында ел сайын өстәл уеннары турниры үтә. Анда Казанның төрле театрлар артистлары бик теләп катнаша. Быел иң оста теннисчы һәм шахмат уйнаучы кем булганын хәбәрчебез Илһам Галиуллин күреп кайтты. Бездә Олимпия кануннары иң мөһим катнашу ди чараны оештыручылар. Шулай да бер магылып киткәч үзеңнән үзе җиңәсе килү теләге билеп ала. Түгел, әлбәттә, җиңүләргә берәү дә теләми. Гомумән, минем үземнең канда да бар ул, җиңәсе килми бердә. Тренировкалар бик аз булса да, әлбәттә, ярыш башлангач чын җиңү өчен. Теннис уйнау осталыгы шәп булса да, бу юлы Алмаз Фаткуллин икенче, ә беренче урында Илназ Гафиятов. Ә шашка ярышларында Камал театры артисты Алмаз Гараевка тиңнәре булмады. Шулай ук Хәлим Җәләй дә сынатмады. Ул бигрәк тә шахмат уйнарга ярата. Бу ярышларда гомумән өстәл уеннары үз итүче артистлар катнаша. Бу безнең инде теге җиңү кем беренче дигән сүз түгел, бу дуслык очрашуы. Мин жюри члены буларак шуны әйтәсем килә, без һәрбер театрлар белән тату яшибез, матур яшибез. Безнең өчен шашка уеннары хобби дип уртаклашты. Турнирга әзерләнүче гүзәл затлар. Югыйсә әлеге турнирда катнашу тәҗрибәләре шактый. Ике тапкыр җиңүче булып калдым. Хатын-кызлар арасында беренче урын алган бер елны, икенче урын. Аннары инде менә безнең хәзерге яшь кызларыбыз үсеп килә, бик акыллы, Диләрә һәм Лилия. Алар безнең көчле санала. Шашка уенында бик көчле кызлар санала. Монда ярыш булса да, бу үзенчә бер күрешү бәйрәмедер. Сәмәкәдә монда көндәшеп бөтенләй юк. Аралашып, күңел ачып шулай рәхәтләнеп. Үзенә күңелле мероприятие. Хатын-кызлар арасында үткәрелгән шашка уйнау ярышларында Диләрә Фәттахова җиңде. Илһам Галиуллин, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.